дуслар, мин Фәрит һәм мин ярыш мәйданында. Әйтегез әле, бу мәйданда кемнәр көч сынаша дип уйлыйсыз? Бу ярыш мәйданы дзюдо осталарынныкы. Дзюдо япон теленнән тәрҗемә иткәндә йомшак юл дигәнне аңлата. Әлеге спорт төрен 19 гасыр ахырында Япониядә Дигаро Кано исемле кеше уйлап тапкан. Дзюдо спортчының физик көчен генә түгел, рухын да үстерә. Дзюдоистларның хәтта үз намус кодексы да бар икән. Көрәшче әдәпле, гадел, дустына тугры, кыю булырга, үзен кулда тота белергә, тирә-юньдәгеләрне хөрмәт итәргә тиеш. Шундый дзюдоистларның берсе илкүләм бәйгеләр җиңүчесе Мурат бу. Сәлам Фәрит. Сәлам Мурат. Сәлам дуслар. Мурат, чемпион булу өчен нишләргә кирәк? Тырышырга кирәк. Тырышырга. Ә ничек тырышырга? Бәлки, бер алым күрсәтерсең. Күрсәтәм. Синдәме? Мин куркак егет түгел, ләкин барыбер шүрләтә. Әйдә син берәр дустыңда күрсәт инде. Ә мин кабатлап барырмын. Ярый, килештек. Сәлам. Дзюдо белән шөгыльләнергә килдеңме? Исемең ничек? Исәнмесез? Фәрит булам. Ләкин белешергә генә килдем. Әйтегез әле, миннән дзюдо остасы чыгар идеме? Минем уйлым чыгар, әлбәттә. Дзюдоист кеше, көрәшче кеше, ул беркайчан да бирешмәскә тиеш. Эшләргә, курыкмаска, алга барырга. Менә, ишеттегезме? Һәрбер кешедән дә чемпион чыга ала. Ә сез дзюдо белән шөгыльләнер идегезме? Комментарийларда языгыз. Сенсей, ялгышмасам, дзюдода тренер шулай атала бит. Әлбәттә, шулай. Мине тренировкага кертегезче. Рәхим ит, әйдә. Башта киенергә кирәк. Бу безнең профессиональ форма. Кимоно дип атала. Мин аны сиңа бүләк итәм. Унышлы булсын. Рәхмәт бик зур. Җитте булды. Чын бу шый. Ягъни көрәшче булу өчен бик күп тырышырга кирәк. Миңа бүгенге тырышканым өчен лайклар куегыз да мин киттем. Киләсе очрашуларга хәтле.